Эшу созлыгыннан чыгып буламы? Эшкән кеше нигә туктамый? Эшеп руль артына утырышы үзенең җинаятьче икәнен аңлый микән? Алкоголлы эчемлекләр кулланган килеш руль артына утыручылар саны кимеми. Май аенда 18 райондашыбыз спиртлы эчемлекләр кулланып руль артына утырган өчен җәмәгать суд алдына басты. Ел башыннан 49 исерек водитель руль артында тотарлана. Аларның һәрберсе мировой судка җибәрелә. Һәм нәрсә әйтәсем килә. Исерек хәлдә руль артында йөрүчеләр кими дип әйтмәсен. Йөриләр, алар инде үзләре өчен генә түгел, калган водительләргә дә, җәяүле йөрүчеләргә дә куркыныч тудыралар инде. Мен соңын açtım diye айталар. Әйтерсең, отказасы. Я. Отказ түгел, мен соңын açtым. Файтка açtым. Нигә туктамадың алайса? Я, мен ойнага ям. Нигә туктамадың? Яратмый сине потому что. Әйдә, үстеңгә төшә. Алкотестерга өрүгә тәкъдим иткәч бик күпләр спирт исе килүен. Һәм приборда алкоголь ачыклануын белгәч, дару эчтем дияргә ярата. Райондашларыбызның канда спиртның тиешле нормадан күбрәк булуы хастаханәдә кан анализлары биреп ачыклангач та күпчелеге алкоголь куллануын инкар итә. Менә сине һәр алкоголь исе киләме? Юк. Син әйтәм. Юк. Запах алкоголизатта неустойчивость пола, нарушение речи, резкая измена краски кожных покров лица. Кул куясыңмы? Юк. Нигә? Тут, бәле. Кул куясыңмы? Юк. Отказасы юк куямы? Отказасы дигәнме? Тик закон алдында бөтен кешеләр тигез. Административ җинаять кылган өчен суд тарафыннан андыйларга 30 000 сум штраф билгеләнә һәм 1 елда 6 айдан алып 2 елга кадәр транспорт белән идарә итү хукукыннан мәхрүм итү турында карар чыгарыла. Даими рәвештә рейдларга чыгабыз инде шулай мөһим урамнарында юл хәрәкәте иминлеген сакларга дигәндәй күп очракта инде иминлек коюшан дәктәрмәүчләр Леге. Biz мәктәптә укыту дәверендә балаларга юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтеп торабыз. Алар аны үзләштерәләр, беләләр. Кайбер чакта инде балачага антып та җибәрә торганнар. Менә шуны кабатлап әйтәсе килә, юл чыкканда алны артына карап, бик игътибарлы чыгарга кирәк инде дәрестән дә. Административ җәза вакытын узып, таныклыгын кире алганнан соң, кеше 1 ел эчендә тагын руль артында исерек килешләксә, ул канунны кабаттан бузучы булып исәпләнә. Кабаттан исерек килеш тотканланса, җинаять эше кузгатыла. Бу чиракта 200 меңнән 300 мең сумга кадәр штраф, яисә 2 елга кадәр иректән мәхрүм ителү, яисә мәҗбүри эшләр яны. 3нче мәртәбә исерек килеш руль артында тоткарланган шофер 3 ел гомерен тимер рәшәткә артында үткәрергә мөмкин. Исерек хәлдә руль артына утырган кешеләр үзләре генә түгел, аларның гаиләләре, якыннары да зыян күрә. Транспорт чарасы белән идарә итүдән мәхрүм ителеп, эшсез һәм керемсез калуларын алар суд бинасында гына аңлый. Шуңа күрә исерек хәлдә машина белән идарә итүгә алынганчы тагын бер кат аның нәтиҗәләре турында уйлансагыз иде. Тормыш барган саен кеше үзенең үткәненә борылып карый, кылган хаталарын барлый. Эшүчелек сазлыгыннан чыга алмаучыларны алда бары тик караңгылык көтә. Башкаларның ялгышлары сезгә сабак булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.